Мен енді тыйбабат, яғни медицина хақында сөйледім. Менә бұл балалар нәрсе шифаханасы, шифахана, яғни поликлиника, хастахана ол больница мәселен, дарухана ол аптека мәселен. Шонда шушында көршіде бұяқта бір малай мен китаплар, газетлер шығарғанда, газет деймін, китаплар шығарғанда хатта ярдәм етіп ішлейдір. Менде анасы үлкен ешке келген, әмма аны іштен жібермейлер. Ол тіге үй сайын барып, сабыйларының сәлеметлігін текшіріп, менә жібермейлер, шуны эшләтәләр. Яшьләргә бик ышанмыйлар, чөнки алар тәҗрибәсе юкмы, белеме юкмы. Хатта әле урамда сөйләшкәндә хәзерге уку мәсәлән югары уку йортларында нинди дәрәҗәдә инде белемләре аны хакында сөйләп киткәнек. Алар әйтәйе, менә хатта алар укыйлар, белемләре җитми ди. Хатта мен әйтәм, мен менә Екатеринбургка университетка бардым, анда хатта журфакның юбилейы булды. Шунда берсе булды кунак Финляндиядан урысча сөйләшә торган. Шуның белән танышып йөрдек. Шунысы мин bir кафедрага кирдем. Ул белеп сорашты мине, укытучы bildi, men туган авылым хакында китап язганны. Мен әйтәм, ул китап миндә аз гына бер ничә дәнә авылдашларга гына. Алайса интернет аша җибәрә аласызмы, укыйсым килә ди. Шуны сөйләп киттек тә, хатта ул сөйли миңа, менә безнең ди студентлар хатта ди укыйсы килми, китапларны укымый, әдәбиятны укымый, хатта лекцияда да, телефоннарда шунда карап ди. Бездә инде авылда әйтә, шукынып утырасың, шуңа күрә шукынып утыралар имеш. Нитеп төртеп бармак белән шунда ди, хатта ди. Шулай нитеп торалар ди. Нәрсә инде? Шул инде белемләре түбән, ул яшьтә мәсәлән ничек инде игътибар итмиләр. Менә бу укырга кирәк, белем алырга кирәк дип, шул кагаз алалар да, хатта шул хәзер инде модага әйләнде. Һәммәсе югары белем шул теге бар дип, бер кагаз алган була, диплом, сәләтләре юк. Мәсәлән, аларның һөнәрләре юк, бер нәрсәсе юк, белемләре юк. Шуңа күрә алар тик шул кагаз кисәдә булсын дип, алар инде әйтсәң, мәктәп ничә ел укыйлар, 11 елмы, шунысы инде шул ук бит эшкә керергә кирәк. Алар инде бер 5 ел тагы юридскийләр КШК куып, бер нәрсә эшләмичә хатта. Шуңа күрә минемчә алар 5 ел укыйлар, югары, ана педагогия булса, мәсәлән, 4 ел инде, монда инде 5 ел хатта шул гел итеп йөриләр. Нәрсә әйтәсең инде алар? Бетеп бара белемнең нәрсәсе, кадерлеге. Бетеп бара, акча кадерлерәк хәзер. Элек белемне саклыйкәннәр, чөнки белем тамакны туйдырган кеше, югалмаган белеме булгач укыган кеше дип аны хатта ул эш тапкан, абруйлы булган кеше. Шундый хатта менә. Хәзер инде белемнән икенче анарга караш. Менә шуның белән тамамлый бәлки килеп җиттем мин.